Вассалату вассаламу аля Расулиллахи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәерле көннәр. Аллаһ субхана ва тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә мәгърифәт нурлары салып, Аллаһ субхана ва тәгалә һәрберебезнең дә риза булырлык дәрәҗәдә гыйбадәттә булуыбызны насыйп итсен. Аллаһ Субхану ва Тәгалә Коръәни Кәримдә Аллаһумма иннәкә тузил туиззу ман таша ва тузиллу ман таша ва тарзуку ман таша бигайри хисаб. Син, я Раббым, кемне телисең югары дәрәҗәгә күтәрәсең, кемне телисең түбәнгә төшерәсең һәм ризыкландыру мәсьәләсендә дә кемне телисең хисапсыз ризыкландырасың ди. Үзе турында үзе әйтә. Һәм безгә дә шуны әйтергә куша, ягъни бер дога рәвешендә, бер дога формасында. Ва тарзуку ман таша бигайри хисаб. Икенче бер ниендә миммән ла яхтасиб, ягъни хисапсыз, көтмәгән җирдән, я Рабб. Мин сезне, Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, мин сезне көтмәгән җирләрдән ризыкландырам, ди. Җәгъфәр ас-Садыйк дигән пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең оныкларыннан булган олы галимнәрдән һәм олы әүлиялардан булган Җәгъфәр ас-Садыйк, хәзрәти Галинең оныгы инде ул. Ул әйтә, әгәр дә бер кеше ризыгы артуын теләсә, гөнаһларын юкка чыгуы теләсә, Ул һәр вакытта да Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә шөкранада булынырга тиеш, ди. Һәр вакытта да Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмд-сәна, мактаулар әйтергә тиеш. Ягъни бер туктаусыз. Һәм шулай ук тәүбә кылырга тиеш. Чөнки Ибраһим галәйһиссәлам Ибраһим сүрәсендә әйтелгән бит, Кем дә кем миңа шөкрана кылды исә, бертуктаусыз миңа хәмд-сәнәләр әйтте исә, мин шуны көтмәгән җирдән ризыкландырачакмын, бихисап, ул көтмәгән рәвештә ризыкландырачакмын, ди, ягъни күп иттереп. Шулай ук Нух галәйһиссәламның да бер Нух, Нух сүрәсендә дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, күбрәк шөкрана кылыгыз һәм тәүбә кылыгыз, ди, гөнаһларыгыздан, ди. Ул вакытта ризыгыгыз артыр. Ризыгыгыз артыр, чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә ризыкны бирүче. Нинди генә рәвештә булса да, кайда гына булса да адәм баласы ризыкны Аллаһ Субхана ва Тәгалә бирүче. Инде сөйләгәнебез бар, ул да булса менә шушы кечкенә бер бөҗәк турында. Пәйгамбәр э, Сөләйман галәйһиссәлам бер риваятьтә, бер риваятьтә инде ул әнә э, ни Муса галәйһиссәлам Зуннун әл-Мисри дип тә әйтәләр аны бер риваятьтә. Дәрья кырыенда утырганда, Я Раббым, ди, син ничек үзеңнең мәхлукларыңны ризыкландырасың соң? Каян табасың соң шуның кадәр ризык? Ничек алар хәтта ничек ризыкланалар дигәндә, Мәсәлән, төрле-төрлеләре бар. Кайберләре йөри алмый, кайберләре олыгайган, мәсәлән, кайберләре сукыр, кайберләре бөтенләй урыннарыннан да китә алмыйлар. Шул вакытта шуны фикерләп утырганда, эченнән шуны теләп утырганда, Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә бер кырмысканы күрә. Кырмысканың авызында бер чүп. Ашыгып-ашыгып дәрья кырыена, су кырыена җөгерә. Бу су кырыенда утыра инде. Су кырыена җөгереп килә, шул басып торганда бака су эченнән чыга. Баканың өстенә менеп атлана да, бака су төбенә чума. Су төбендә бер таш, ташта бер кечкенә генә тишек. Шушы тишек янына бака, кырмыска сыртында Кырмыска булган бака килеп туктый да, ди. Шул вакытта теге тишектән нәзек кенә бер тел кебек, кул кебек нәрсә чыга да, кырмысканың авызындагы чүпне алды да тагын югалды, ди. Аннан соң бака кире дәрьяга, теге кырыйга, ярга килеп чыкты да, кырмыска баканың өстеннән төште дә, үзенең эшләре белән җөгереп китте, ди. Я Раббым, бу нәрсә булды, ди. Бу нинди нәрсә инде, дип. Мөнәҗәт кыла, дога кыла, Я Раббым, аңлат әле, ди. Бу нәрсә соң бу, ди. Менә син сорадың, ди. Я Сөләйман, ди. Икенче бер риваять, я Зуннун. Син сорадың, Аллаһ Тәгалә ничек ризыкландыра? Төрле рәвештәгеләр бар бит. Җөри алмыйлар, бикләнеп утыралар, мәсәлән. Ризыкландыручы мин, ди. Нинди рәвештә булуына карамастан, дөньяда яши икән, ризыкландыручы мин, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Әнә күрдең, таш эченә бикләнеп чыга алмый торган бер хайванга да, бер бөҗәккә дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушылай кырмыска аша ризыгын бирә. Безнең дә шулай бит. Каядыр хезмәт итәбез, мәсәлән. Шуннан хезмәт хакыбызны түлиләр, шул хезмәт хакыбызга яшибез. Без аны шушы фәлән кешедән килә дип уйлыйбыз, яки аны фәлән җирдән бирәләр дип уйлыйбыз. Юк, Аллаһ Субхана ва Тәгалә бирә. Ләкин Аллаһ Субхана ва Тәгалә турыдан-туры бит безгә үзеннән күктән төшерми, кемдер аша бирә. Менә Хуҗа Насретдинның да теге заманасында хатыны бик каты тинтерәткәч, төнлә инде шунда бер 20 дирхәм булса да бераз акча да алып кайтканың юк, ач утырабыз бит инде, каян булса да тап инде дип, төне буе тегене пилить итә, урысча әйткәндәй, һаман җәфа чиктерә. Аптырагач, ишек алдына чыга да, Я Раббым, юкмыни соң инде синдә бер 20 дирхәм, шунда бир инде, ди. Кулларын күтәргән дә, Я Раббым, бер дир, 20 дирхәм генә булса да бир инде, хатынымнан иза чиктерә бит хатыным, ди, хатынымнан кача алмыйм, ди. Шунда күрше, Алланың рәхмәте, бер бай, күршедәге бай нишләптер крышага чыгып утырган була. Өйнең түбәсенә чыгып утырган була да, әй, монардан бер мәзәк кылыйм әле, ди. Кесәсеннән кошелегын алып, 20 дирхәмне саный да, шул кошелекны тегенең учына, янчыгын тегенең учына ыргыта, учына килеп төшә. Әй, Раббым, ди Хуҗа Насретдин әйтә, моның кадәр үк белмәгән идем, ди, син өстән ыргытканыңны, ди. Син кеше аша бирәдер иең, ди. Аннан соң икенче көнне инде иртә белән теге бай керә дә, ярар, мәзәк кылдык, ди, китер, кайтыр, кайтар минем акчаны кире, ди, 20 дирхәмне, ди. Теге әйтә, нинди 20 дирхәм? Менә кич син чыгып утырган идең, мин шулай сине кызык итмәкче булдым, ди. Юк, ди, Аллаһ Тәгалә бирә бит, ди. Димәк, Аллаһ Субхана ва Тәгалә синең күңелеңә салган. Нинди рәвештә салганлыгын Аллаһ Тәгалә үзе белә. Син мине кызык итеп, Мәзәк кылып шулай ыргытырга дип күңелеңә килдеме, яки дә инде Аллаһ Субхана ва Тәгалә ризалыгы өчен ярдәм итимме дип күңелеңә киләме? Һәрбер күңелегә килгән бөтен эш тә Аллаһ Тәгаләдән. Һәрбер нәрсә Аллаһ Субхана ва Тәгаләдән. Аллаһ Субхана ва Тәгалә әнә төрле-төрле вакытта, төрле-төрле рәвештә шушы ризык бирүне күрсәтә. Менә бүгенге көндә дә кайбер кеше Әллә нинди зур-зур һәлакәткә эләгә, авариягә, нигә, исән кала. Димәк, моның ризыгы бар. Ризыгы бетмәгән. Аллаһ Субхана ва Тәгалә ризыгын биреп бетермәгән. Кайбер кеше утырган җирдән, тик торганнан бу дөньядан китә дә бара. Бу нәрсә? Аллаһ Субхана ва Тәгалә тарафыннан ризыгы беткән була. Бер тамчы ризыгы, бер тамчы суы, бер сулыш һавасы калмаган була бу дөньяда. Аллаһ Субхана Тәгалә ризыкландыручы. Көтмәгән җирдән, белмәгән җирдән, санаусыз, хисапсыз бирә Аллаһ Субхана Тәгалә ризыкны. Ни өчен кемнедер бай яраткан да, кемнедер ярлы иттереп яраткан дигәнгә ислам динендә бик Бик тыныч караш бит анда, ислам динендә. Чөнки һәрберсенә Аллаһ Субхана ва Тәгалә тәкъдирендә сиңа фәлән кадәрек ризык, сиңа фәлән кадәрек дип һәрберсенә дә бүлеп биргән. Без шуны кабул итәбез икән, шөкерана кылуыбыз була. Шуңа Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер дип әйтәбез икән, шуңа канәгать булуыбыз күренә. Әгәр дә без Аллаһ Тәгалә биргәнгә канәгать булабыз икән, Әгәр без шуннан риза булдык икән, димәк, без шөкрана кылдык дигән сүз. Без шөкрана кылдык та, Аллаһ Субхана ва Тәгалә, димәк ки, безгә тагын да ризыгыбызны арттыра. Әһә, бу шушы бер кисәк ипигә канәгать булды, бирим әле мин моңа тагын бер-ике кисәк ипи дигән рәвештә Аллаһ Субхана ва Тәгалә тагын да арттыра. Шулай микән соң дигәндә, Ибраһим галәйһиссәлам, Ибраһим сүрәсендә әнә әйтелә. Нух сүрәсендә әйтелә Коръәни Кәримдә. Канәгать булса, шөкрана кылса, арттырам ризыгын, ди. Арттырам, ди, Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә. Һәм бернинди кызганыч түгел, әгәр дә бу дөньядагы ризык, бу дөньядагы мал, хәтта шушы чебен канаты кадәрек кенә дә кыйммәте булса минем каршымда, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аны беркемгә дә бирмәс идем, ди. Миңа гөнаһлы булганнарга бер тамчы су бирмәс идем, ди. Бөтенесенә дә бирә. Аллаһ Тәгалә кызганмый. Шушы шөкрана кылыр өчен, әлбәттә, Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә гыйбадәт кылып, Аллаһ Тәгаләдән риза булып, Йа Раббым, Син дә бездән риза булсаң иде, дип, Аллаһ Тәгаләгә бер коллык кына күрсәтү кирәк. Һәм инде һәрвакытта да, нинди хәлдә булсак та, Аллаһумма иннәкә туиззу мән тәшә вә тузиллу мән тәшә. Йа Раббым, Син кемне телисең, баетасың, дәрәҗәле кыласың, кемне телисең, аяк астына салып таптаттырасың дөнья халкы алдында. Ләкин Синең кулыңда дөнья да, йа Раббым, ризык та Синең кулыңда, кемгә телисең, хисапсыз, көтмәгән җирләрдән ризыкны да бирәсең, сәламәтлекне дә бирәсең, тормышны да бирәсең, дип шушыны аңлау, шуңа Әлхәмдүлилләһ дип Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмд-сәна кылу, аннан соң Аллага шөкер дип әйтү. Безнең халыкларда ул икесен бергә әйтү күнегелгән, Әлхәмдүлилләһи шөкер диләр. Икесен бергә әйтергә күнегелгән, шуңа күрә Әлхәмдүлилләһи шөкер һәрбер хәлгә. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебездән дә риза булып, һәрберебезнең дә ризыкларыбызны, малларыбызны хәләл рәвештә тутырып, киңәйтеп бирсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар. Аллаһу акбар.